Аеруча җаваплы, дулкынландыргыч һәм җылы мөхиттә үтә торган вакыйга. Кремльнең тантаналар залына төрле һөнәр ияләре, хезмәтләре белән зур казанышка ирешкән татарстанлылар җыелган. Алгы рәттә ветераннар һәм тыл хезмәтчәннәре. Президент үз чыгышында республиканың илдә алдынгы төбәк булуын, ирешелгән уңышларда залдагы һәркемнең өлешен ассызыклады. Кайда гына хезмәт итсәгез дә, сез йөкләнгән эшкә намуслы һәм иҗади карашыгыз белән аерылып торасыз. Барыгызга да эшегездә һәм шәхси тормышыгызда уңышлар телим. Иң беренче булып Рөстәм Миңнеханов дәүләт бүләкләрен ветераннарга тапшыра. ТАССРның 100 еллыгы медаленә Бөек Ватан сугышында катнашучылар Генрих Гаврилов һәм Петр Червон лаек. Зал аларны басып алкышлады. Бүләкләнүчеләр арасында Бөек Ватан сугышы елларында тылда хезмәт итүчеләр дә бар. Антонина Феоктистовага сугыш башланганда 13 яшь була. Колхозда эшләгән, сугыштан соң тимер юл төзи башлый. Тыл хезмәтчәне Николай Аникин Мәскәүдә туган. 1941 елда үзе эшләгән авиация заводын Казанга эвакуацияләгәч, ул да монда күченә. П-2 очкычларын җыюда катнашкан. Пока задание не выполнишь, с завода не уйдешь. Бу залга җыелучыларның барысы да асылда эшне тормыш рәвеше итеп кабул итүчеләр. Федераль бүләк Александр Невский орденына Росреестрның Татарстандагы идарәсе җитәкчесе Азат Җаббаров лаек. Ватан алдындагы казанышлары өчен ордены медале Татнефть җәмгыяте генераль директорының беренче урынбасары Рөстәм Хәлимовка тапшырыла. Татарстан алдындагы казанышы өчен орден медаленә Сармат аграр көллияте директоры Зөбәер Әхәлтдинов ия булды. Материал техник базабыз бик көчле, балаларның уку дәрәҗәсе ныклы, билемле. Минем мәсәлән пилә Рөстәмдәш алга таба да шулай исән имин булып, матур итеп эшләргә, яшәргә язсын. Залда Татарстанның от казанган агрономнары һәм от казанган механизаторлары дигән мактаулы исем алучылар да бар. Камил Хөснетдинов Биектау районы Битаман хуҗалыгында тракторчы, үзе монда уйлары кырда. Язгы кыр эшләрен тиз генә бетерергә дә, шундан соң пшеничләр баша, шундан соң көзедә килеп җитә, сизмидә каласы. Татарстанның от казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә Буадан фермер Җәмил Дәүләтшин лаек. Аның алмагач бакчалары республикага билгеле. Безнең эшебезне күреп зурлаган шәйендә хөкүмәтебезгә, безнең президентыбызга, Министерство хозяйства барсына да бик зур рәхмәт. Алла теләсә тагы да матур иттереп алма бакчалар утыртырбыз. Бүген залда республиканың дуслык орденын алучылар да бар. Аңа халык шагыйре, язучы, җәмәгать эшлеклесе Разил Вәлиев лаек. Орденда дуслык дигән минем өчен бик тә кадерле сүз бар. Дуслык минем өчен генә түгел, бөтенебез өчен дә кадерле. Дуслык булсын өчен нәрсә кирәк? Дуслык булсын өчен иң беренче чиратта ихтирам кирәк. Бер-береңә ихтирам кирәк. Халыклар белән халыклар арасында, илләр белән илләр арасында, кешеләр белән кешеләр арасындагы бер-берсенә ихтирамлы караш булса, менә шул вакытта гына дуслык була. Татарстанның халык артисты дигән мактаулы исемгә Кәрим Тинчурин театры артисты Яңа гасыр каналының «Бер хәл» сериалында төп рольне башкарган Зөлфия Латыпова лаек булды. Мәктәптән чыгып киткәндә, миңа мәктәпнең җитәкчесе әйтте: "Зөлфия, синең аттестатыңда бер эшле бар. Физика дәресе, физика фәне буенча. Үзгәртик әле. Дүртле куям мин. Но кара кызый. Халык артисты булмасаң, минем яныма килеп йөрмә." Мин бик бәхетле. Бүген 48 кеше Россиянең һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен алды. Медальләр тапшырылгач, бу күркәм вакыйга турында истәлеккә фото. Бу тантана май бәйрәмнәрен тагын да якынайтты. 9 май җиңү көне алдыннан ул ветераннарга һәм тыл хезмәтчәннәренә зур ихтирам һәм игътибар билгесе. Татарстан үсеше өчен фидакар хезмәт итүчеләргә тагын да тырышып эшләр өчен этәргеч булып тора. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.